Бақшаға да, мәктәпкә дә, машинада йөрибез. Урамга чыгасы килмей, дуслар күп интернетта. Кирәкми безгә кармакта, кирәкми безгә тупта. Китап, дәфтәр, каләме, без хатларыбыз, сәламебез телефонда, айфонда. Әтигән әби баба укытучы, сыйныфташлар барсы да яши монда. Елга суы салкын диләр, бассейн шәп йөзәргә. Сәпәйдә йөрүдә хәтәр, тузан керә күзләргә. Әти-әни ачуланмый, замана шундый диләр. Үзләре дә күрше хәлен басып аша беләләр. Китап, дәфтәр, каләме, без хатларыбыз, сәламебез телефонда, айфонда. Әтигән әби баба укытучы, сыйныфташлар барсы да яши монда. Инстаграмның тылсымына шифа табасы иде. Тиктоктагы ялкаларга акыл саласы иде. Замананы бераз гына үзгәртәсе килә. Интернеттан чыгу юлын я әйтегез кем белә. Сагынган безне китаплар, дәфтәр, каләм, язган хатлар күңелгә якын бигрәк. Әтигән әби баба укытучы, сыйныфташлар очрасын иде тизрәк. Әтигән әби баба укытучы, сыйныфташлар очрасын иде тизрәк. Очрасын иде тизрәк. Изумрудный город балалар хореографик төркеме һәм замана балалары җырының беренче башкаручысы Венера Раяз кызы Фасыйхова. Әтисе җан атып тора. Көчле алкышлар.